Шалы ТВ каналында яңалыклар чыгарылышы исән. Сез студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында. Су күп була. Хәзер күп булса бит, үзегез беләсез, подвалларга бәрәңгеләргә төшсә. Яз килде, кар күпләп эри башлады, шәһәрдәшләре һәм коммуналчылар моңа әзерме? Декларация бирүнең кызу чагында шәһәрдәшләр солым инспекциясына шалтырата алмый. Ни өчен хәбәрчебез ачыклады. Чит илдә Чаллыда җитештерелгән дип язылган суыткычлар барлыкка киләчәк. Бу һәм башка яңалыкларны Бөтен Россия конференциясендә сөйләделәр. Кояш көннән көн ныграк җылыта, термометр баганасы күзгә күренеп күтәрелә. Яз килә. Тик бер нәрсә борчый, кар күпләп эри башласа, шәһәрне су басмасмы? Шәһәр коммуналь хезмәтләре язгы ташуга ничек әзерләнә, бу хакта хәбәрчеләребез сөйли. Обычно вот до сюда доходила высота, а нынче выше забора стала. Просто сейчас снег осел, из-за этого она ниже стала. Валентина Афанасьевна элеватор тауында инде 10 ел яши, әмма мондай күп карны беренче күрүемди. Алар кыш буе ватылмасын дип теплица түбәсеннән карны чистартып торганнар. Тик барыбер суга торган турба берничә урында сатылган. Хуҗабикә хәзер подваллар өчен борчыла. Су күп була. Хәзер күп булса бит, үзегез беләсез, подвалларга бәрәңгеләргә төшсә. Biz bit әле бәрәңгене июньгә хәтле башлыйбыз. Июньдә генә башлана безнең яшь бәрәңге ашарга. Шәхси секторда яшәүчеләр хәзер канаулар казу, ишек алларыннан җыелган карны чыгару белән мәшгуль. Шәһәрдә дә язгы ташуга әзерлек бара. На сегодняшний день принято постановление. 20 февральдә шәһәр башкарма комитеты җитәкчесенең махсус карары чыкты. Анда язгы ташучыларына идарә компанияләре, шәһәр хуҗалыгы идарәсе, автотранспорт хезмәтләре алдындагы бурычлар билгеләнгән. Эш план нигезендә бара, язгы сулар зыян салмасын өчен юл хезмәтләре февраль аеннан насос станцияләрен тәртипкә китерәләр. Күперләр, юл кичүләре, яңгыр суы чокырлары чистартыла. Бер үк вакытта җир асты кичүләрен, аска төшеп карый торган кыюларын да тикшерәләр. Барлык идарә итү компанияләрендә махсус кизү төркемнәре оештырылган. Иртәгедән урам җыштыручылар балалар мәйданчыкларында карны тарата башлаячаклар. Су үтмәсен өчен түбәдәге карны да чистарту эше бара. В местах, где подтапливают. Сунык җыела торган җирләргә траплар куябыз, алар әзер запаста да бар. Канализациягә кар сулары эләкмәсен өчен яңгыр суы чокырларының барысын да тикшердек. Язгы ташудан үзенә файда алучылар да бар. Бу резин аяк киемнәре сатучылар. Көз белән чагыштырганда яз көне менә һәр күбрәк ала башладылар. Чөнки быел карны күп яуды. Сезнең өчен син өчен диләр? Әлбәттә. Белгечләр фаразлавынча, иң көчле ташу апрель урталарында көтелә. Бу вакытка кадәр Чаллыда һәммә әзерлек чаралары күреләчәк. Рим Әхмәтова, Гүзәл Хабибуллина, Ленар Солтанов, яңалыклар. Чаллының мактаулы донорлары үзләренә тиешле еллык акчаны ала алмыйлар. Ә башка төбәкләрдә ул инде бирелгән. Бу хакта безнең кайнар элемтәгә телевизор караучыбыз Александр Долгова шалтыратты. Аның Казанда операция ясатасы бар икән. Тик менә инвалид ханым анда бара алмый, чөнки акчасы юк. Александр Долгова мактаулы донор исемен 14 ел элек психоневрологик диспансерда эшләгәндә алган. Ул тапшырган кан берничә дистә-литр. Элек моның өчен вакытында түләп барганнар. Һәр кан биргән сайын һәм еллык сумы булган. Хәзер бу акча 13 мең сум тәшкил итә. Иш янына куш дигәндә пенсиягә яхшы өстәмә. Тик менә быел донораларны кирәк вакытта ала алмаган. Я звонила в Москву, нам сказали, что... Мин Мәскәүгә шалтыраткан идем, акчалар күчте дип әйттеләр. Ә безгә бирүче юк, әйләндерәләрдер инде. Ул бит минем каным өчен бирелгән акча. Миңа икенче операциягә барырга кирәк. Чаллыда мактаулы донорлар 2000 ярым тирәсе кан салу станциясендә әйтүләренчә, аларның күпчелеге өлкән һәм урта яшьтәге кешеләр. Мактаулы донор исемен алу өчен әз дигәндә 40 тапкыр кан бирергә кирәк. Хәзер алар барысы да тиешле сумманы көтәләр. Шуңа да көн саен кан үзәгенә шалтыраталар. Әмма акча мәсьәләсен медицина хезмәткәрләре хәл итми шул. Дело в том, что когда человек оформляется... Мактаулы донор исем алганнан соң без аларга таныклык бирәбез. Ә түләүләр белән социаль яклау хезмәтләре шөгыльләнә. Акчаны без түләмибез. Социаль яклау идарәсе исә компенсацион түләүләр үзәгенә сылтый. Чөнки исәп-хисап аларның вазифасы. Үзәк хезмәткәрләре безгә рәсми җавап бирә алмадылар. Шулай да закон буенча түләүләр 1 апрельгә кадәр бирелә. Әле вакыт чыкмаган дип искәрттеләр. Ә башка төбәкләргә караганда соңрак түләүне алар урындагы документ әйләнеше үзенчәлекләре белән аңлата. Рим Әхмәтова, Кирилл Ерофеев, Ленар Солтанов, яңалыклар. Декларацион кампания барган арада шәһәрдәшләр солым инспекциясына шалтырата алмый. Чаллы халкы инспекцияның номерын шәһәрнең белешмәләр хезмәтеннән ала, әмма шалтыратулар нәтиҗәсез. Ярдәм сорап шәһәрдәшләр Чаллы ТВ телекомпаниясының кайнар элемтә телефонына мөрәҗәгать итте. Галина Павловна мондай хәлдә беренче тапкыр калдым ди, салым инспекциясына шалтырата алмый. Телефон аппараты янында күп вакытым әрәм булды дип зарлана ул.
Налоговая служба, которые телефоны находятся по 09, значит, два телефона. 3046 20, 3046 50. В течение 2 недель я эти номера не могла дозвониться. Я хотела уточнить режим работы. Biz de elege telefon nomeri boyunca şaltıratıp koradık, ama neticesiz. Salım inspeksiyasında elege nomerlar küptenen gamelde tügül dip bildirdiler. Hazır bilişmeler hizmetinde ne için bu nomerlarını birülerini açıklayacaklar. Klientlar için joylı bulsun için küp kanallı kontakt üzeri işli onun nomerini ekranlarda göresiz. Это сделано для того, чтобы налогоплательщики получили всю исчерпывающую информацию, которая необходима для него, для налогоплательщика, и чтобы уже контролировать тех сотрудников, которые отвечают на вопросы налогоплательщиков. Потому что я уже говорю, если, например, в течение 30 секунд не отвечает сотрудник инспекции на звонок, уже этот звонок подлежит переводу в управление. И уже управление отвечает на этот вопрос, а этого допускать уже нельзя. Salım inspeksiyasında hazır Urak üstü deklarasiya kampanyası bara. Halka 2016 yılda algan kirimleri hakkında 2 mayga kadar hesap tutarga kirek. Deklarasiyani transport, yurt, fatir, yer uçastığı satkan ışırakta tapşırırga kirek. Salımını 2 mayga kadar tülemesen 1 so'mdan alıp ştraf yanay. Güzel Şıkapova, Luiza Safuanova, Alexey Ivanov, Yanılıklar. Шет елдә яр чаллыда җитештерелгән дип язылган хайыр суыткычлары барлыкка киләчәк. Бу хакта Наил Мәһдиев беренче Россия күләм конференцияда белдерде. Ул алдынгы үстерелешле социаль-икътисади территория проблемаларына багышланды. Зур очрашуны Тимирязев исемендәге Казан инновацион университеты, шәһәр администрациясе һәм инвестициялар җәлеп итү агентлыгы берлектә оештырды. Теманы Гүзәл Шахапова дәвам итә. Şallı hamanda mono şehir bulup kala bire, ama aldınғы üstürülüşlü teritoriya statusun alı yerdeminde şehirde iri uyuşmalarda жетiştiriu için jayga saldı. Әліге 7 резидент бар. Şuayda mono beylilikten tizgine kutulup bulmayacak әлі demir. Цель наша, самое главное, естественно, найти пути ухода от монозависимости через такие инструменты, как территория опережающего социально-экономического развития. Это инструмент, цель в данном случае уход от большей монозависимости. Яңа статус ярдәмендә машина төзелешеннән калай икътисадның башка өлкәләре дә үсештә. Бу әле башлыгына. Алдынгы үстерелешле территория составына керергә теләүче тагын 30лап уешма чиратта тора. Шәһәр алар өчен уңай шартлар тәкъдим итәргә әзер. Им необходим готовый производственной площади со всей инфраструктурой, с коммуникациями. И в данном случае у нас есть очень серьезный инструмент, это индустриальный парк «Мастер». Этот индустриальный парк является крупнейшим европейским индустриальным парком и достаточно низкой арендной платой. Я думаю, арендная плата, начиная от 105 рублей за квадратный метр, является одним из основных инструментов для конкуренции за привлечение инвестиций в наш город. Моннан тыш Чаллыда развитие паркы да ачылырга тиеш, биредә ире оешмалар урын ала башлады инде. Шәһәрдә югары һәм һөнәри уку йортлары булуда инвесторларны җәлеп итүдә ярдәм итә. АТАСЭР способны помочь в этом, вытащить территории, населенные пункты из сложных ситуаций. И в данном случае мы союзники. Университет развивает у студентов компетенцию предпринимательства, а АТАСЭР дает прекрасную возможность реализовываться в этой сфере. Түреләр белдерүенчә, Чаллыда эшсезләр саны сизелерлек кимәгән. Бу җирләр тагын 500ләп ире һәм кече предприятиеләрне урнаштыра ала. Димәк, эш урыннары да артачак. Гүзәл Шыхапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Алдынгы үстерелешле территорияның бүгенге һәм булачак резидентлары үз теләкләрен Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогинага җиткерде. Бүген моны шәһәрләр һәм алдынгы үстерелешле территорияләргә кагылган проблемаларны түгәрәк өстәл артында карадылар. Сөйләшү барышында дәүләт тарафыннан билгеләнгән өстенлекләрнең аз булуы ачыкланды. Очрашуда федераль дәрәҗәдә үзгәрешләр кертергә кирәк дигән карарга килделәр. Бәлки әлеге очрашу ярдәмендә резидентларга территориягә керү шартларын да җиңеләйтерләр. Түгәрәк өстәл 1 сәгать элек кенә тәмамланды. Инвесторларны тагын нинди проблемалар борчый, иртәгә яңалыклар чыгарылышында карагыз. Шәһәрдә карантин чаралары төгәлләнде. Бүген кискен тын юллары аурулары эпидемиологик бусагадан 42%-ка түбән. Ауруларның иң шәшәк аткан вакыты гыйнвар башы февраль уртасына туры килде. Бу вакыт аралыгында медицина учреждениеләренә атна сайын 5,000 мең кеше мөрәҗәгать иткән. Ел башыннан грипп һәм кискен тын юллары аурулары белән 35 мең кеше авырган. 107 кешедә грипп булуы ачыкланды, шулар арасында 61 бала.
Мы ни, как говорится, ни вправо, ни влево, как болели, так и болеем, потому что это неуправляемая инфекция. То есть вот сказать, что прям такая огромная вспышка у нас произошла, сказать нельзя. Заболеваемость на уровне прошлогодних показателей. Аурулар санын арттырмаска вакцинация ярдәм иткән. Шәһәрдәшләрнең 40% прививка алган. Медицина белем бирү, сәүдә, транспорт хезмәтләре күрсәтүчеләр вакцинация узган. Надо говорить, слава Богу, что я был привитый, потому что вакцинация, она предотвращает не только заболевания, но и тяжелые формы заболеваний. То есть если даже и болеют привитые, то это, как правило, очень легкие, редкие формы. Это предотвращение, можно даже сказать, тяжелых осложнений, возможно, даже летальных случаев. Яш җиткәндә организмдагы витаминнар кытлыгы үзен сиздерә башлый. Элек авырулар калкып чыга, статистика мәгълүматларына караганда, Россиядә иң күбе кеше йөрәк кан тамыры авыруларыннан үлә. Әлеге авыруларны алдан тикшерү зарур. Чаллыда йөрәкне тиз арада һәм бушлай кайда тикшерергә була, алдагы сюжет шул хакта. Экспокамы күргәзмә үзәгендә Яна здоровье нация күргәзмәсе ачыла. Монда кардиовизор исемле җайланма ярдәмендә йөрәкне бушлай тикшертү мөмкинлеге каралган. Билгеле бер түләү хисабына бөтен организмның сәламәтлеген тикшерергә була. Мәскәүдән килгән күз табиблары күздек сайларга булышачак. Монда шулай ук массаж җайланмалары, күзләрне дәвалау өчен махсус аппаратлар да бар. На выставке представлен аппарат «Нилон», который предназначен для лечения в домашних условиях глазных заболеваний, катаракта, глаукома. 17 программ идет только по зрению, близорукость, дальнозоркость. Здоровье нации күргәзмәсе Экспокамы күргәзмә үзәгендә 10 мартка кадәр иртәнге сәгать 10-нан алып кичке 6-га кадәр ялсыз һәм тәнәфессез эшләячәк. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Яңалыклар белән сез шулай ук tvchilnan.ru сайтында һәм ВКонтакте төркемебездә таныша аласыз. Сау булыгыз.